Hayırlı kеш, siz Müslüm телевидение тапшыруларын qoraysiz. Жаңалыклар белән студияда мен Диляра Хрисанова. Җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Бу көннәрдә үзара салым буенча халык җыеннары бара. Быел узган форматта үтә. Пандемияга бәйле референдум уздырылмый. Мөслимдә узган җыеннардан Лилия Шаймиева репортажы. Жыйыннарда 18 яшы тулган һәм Мөслимдә пропискасы булган һәркем катнаша ала. Оешма предприятие җыеннарында катнаша алмаганнар 29 ноябрь көнне сайлау участокларына барып үз фикерләрен калдыра ала. Узган ел үзара салым акчалары максатчан кулланылды. Монда инде барыгыз да күреп торадыр. Барлык кешенең дә инде күз алдында булды эшләнгән эшләр. Бу инде тротуарлар җәйләү, освещение баганалары куелу, һәм юл кырларын бордюровайту, сабан туймайдан эшләү, яңа бассейн салынды. Анда бассейн кырындагы төзекләндерүшләре, булар барысы да инде шу үзара салым акчасына эшләнде. Җыеннар графигы белән райондашларыбыз социаль челтәрләрдә һәм районның рәсми порталында да таныша ала. Халыктан кергән тәкъдимнәр теркәлеп бара. Алар нигезендә Мөслим буенча башкарасы эшләр турында карар чыгарыла. Шушы программа нигезендә районыбыз дип әйтгәндә, гомумән һәм үзәгебез, Мөслимебез бик матурланды, төзекләнде. Һәр яклап инде, һәр як юнәлеш буенча да үсешебез бар. Шуңа күрә хөрмәтле мөслимләр, сезне һәр кайсыгызны да шушы җыеннарга чакырып калабыз. 29 ноябрь көнне Мөслимдә көзге ярминкәдә оештырыла. Мөслимнең банк урамында узачак чарада авыл хуҗалыгы продукциясе, көнкүреш товарлары тәкъдим ителәчәк. Ярминкәдә кос өмәсе күренеше, бәйрәм концерты да оештырыла. Лилия Шаймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Урәзмәт авыл җирлеге 4 авылны берләштерә. Җирлектә 139 хуҗалыкта 342 кеше яши. Авылларда проблемалар үзара салым хисабына хәл ителә. Җирлектә яшәр өчен бөтен мөмкинлекләр булса да, халык санының елдан-ел кимүе генә борчуга сала. Авылда фельдшер-акушерлык пункты, китапхана, мәдәният йорты, мәчет эшли. 4 авыл халкын Илсур Камаловның кибете, көнкүреш товарлары, ашамлыклар, башка кирәк-яраклар белән тәэмин итә. Бүтүнесе дә бар. Әгәр дә теләге булган кешегә bütün mümkünlük var. Üzara salım akçası bütün avlumuzun bütün yaklap suunda temin ederge kıymaların nelerin bütünsünde mümkünlük. Üzara salım kireginde kirek bulmuşa. Avulda bitmene asfalt kırttılar söte kini buldu. Karab turalar burayı su meselesi burayı kine pulsalar yaşatıydılar. Урәзмәт бүләк сики авыллары халкы үзара салымны һәр кешедән 1000 сум күләмендә җыйса, Урәзмәт Чишмә авылында 3600 сумнан җыеп, барлыгы 50000 сум күләмендә акча тапшырганнар. Урәзмәт авыл җирлеге үзара салым җыюны 100%ка үтәп, дәүләткә 342 мең сум күләмендә акча тапшырды. Үзара салым җыюга уңай карыйбыз, авылыбызның tüzüklüğü için tutabız, yollar saldılar, uram yollarını tezlediler, motorladılar, şişmeni avulga getirige jıynabız. Su meselesi buraya kine pulsalar yaşatıydılar. Но только суның качествосы нашар. Нык нашар. Со суы кебек. Урәзмәттә шишмә суын кертәсе идек, авылга инде бу барып чыкмадылар пока. Подрядчылар Айбы белән дип әйтим инде. Проектны үзгәртергә туры килде. Шуңа әле бу акчалар тотылып бетмәгән. Үзара салым акчалары хисабына Бүләк авылында 156 мең сумга күпер ремонтланган. 30 метр озынлыкта су линиясе алыштырылган. Шишмә авылында 250 мең сумга урам юлына ремонт үткәрелгән. 450 метр аралыкта бакча белән уражай урамнары тоташкан юл эшләнгән. Лилия Шаймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Август Мөслим компаниясе районга зур инвестициялар кертә. Игенчелеккә яңа технология керткән компания, терлекчелеккә дә яңа сулыш өрде. Бүген Урәзмәттә сөтчелек комплексы төзелеше бара. Биредә сыерларны роботлар савачак. Заманы шулкадәр алга китте, безнең җирлектә дә сыерларны роботлар савачак. Август Мөслим агрофирмасының Урәзмәт товарлык сөтчелек комплексына Германиядән 497 баш Галштина фриз токымлы нәселле буаз тоналар кайтты. На карантине животные находятся 3 недели. 1 декабря планируем переводить их в производственное помещение на строительную площадку. Строительство подразумевает собой 2 очереди. Это первая очередь 1200 голов дойного стада со шлейфом, который будет доиться на роботах Лейли. И вторая очередь тоже 1200 дойного стада, но уже будет доиться на карусели с
под 40 мест от компании ГИА. Комплекста негізде Россияның көп кенә төбәкләреннән килгән белгечләр эшли. Урезмәт товарлыклы сөтчелек комплексы җитәкчесе Антон Яценко Волгоград якларыннан кайткан. Аның фикеренчә, бу бик перспективалы проект. Я приехал из Волгограда, поскольку это очень перспективный проект. Мне заинтересовало предложение руководства, те условия, которые предлагаются как сотрудникам в части работы, условий проживания, ну и, соответственно, всех остальных вещей. Заманча һәм куәтле комплекста малларны тәрбияләү генә түгел, хезмәт шартлары да үзгә. Берсендә сыерларны роботлар сауса, икенчесендә карусель сөт саву системасы урнаштырылачак. Комплексның беренче чиратын 2021 елның җәенә төгәлләргә планлаштыралар. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә халык өчен уңайлыклар күп. Машина кую урыннарында халыкка уңайлы булсын өчен эшләнә. Тик машинасы парковка куймачлары да бар. Алар ашыгыч ярдәм янгын сүндерү машиналарына тоткарлык тудыра. Составында район башкарма комитеты, ДАИ һәм янгын сүндерү хезмәткәрләре бүлеге эше комиссия рәетка чыкты. Күп фатирлы йортлар ишек алдында юлны каплап машина куючыларга җәзалар каты. Кай вакыт ашыгыч ярдәм яисә башка төр кичектергесез хезмәт транспортта чакырылган адрес буенча килеп тә йорт янына уза алмый. Кар үтерү техникасы да шул ук сәбәп белән каршы сарта алмый. Безнең һаман да күп катлы фатирлар ишегалларында машина калдыручылар кимеми. Безнең тарафтан рейдлар үткәрелеп тора. Монда без скорый машиналары, пожар машиналары белән берлектә, спец машиналар дип әйтәбез, шулар белән берлектә рейдлар махсус үткәрәбез. Моның максаты рейдларның максаты мондый машина калдыручы хуҗаларны ачыклау, яңадан булдырмау. Рейд барышында машиналарын йортка керү юлында куеп, тоткарлык тудырган 5 кеше җаваплылыкка тартылды. Аларның һәрберсенә 500 сумнан алып 1500-га кадәр штраф салынды. Менә бүтән җиргә безнең тротуар ясадылар, парковкалар ясадылар. Машиналарны шунда куйсалар, әйбәт булыр иде, чөнки үтеп тә булмый, җәяүләр дә үтәлмәй, скорый машиналар да, пожарный машиналар да керәлмәй. Әгәр берәр хәл булса, ул машиналар кешегә ярдәмгә кирип җитәлмиләр. Без бүтән дә күрәбез, что күп йортлы, күп квартиралы үйлер кырында кешеләр үзләренең машиналарын парковочный урыннарга куймыйлар, кеше йөри торган тротуар җирләргә куялар. Андый әйбер булырга тиеш түгел, чөнки машиналарны тротуарга куйгач, кеше аннан йөри алмый. Андый әйбер булырга тиеш түгел. Шоферлар башкаларга уңайсызлык тудырмыйча, тимер атларын парковкага куярга тиеш. Подъезд алдына куелган машинаны бала-чага сыдырып китәргә дә, әйбер ыргытырга да мөмкин. Мондый рейдлар алга таба да дәвам итәчәк. Мобиль төркем күп фатирлы йортлар ишек алдына атнага 2 мәртәбә чыгарга планлаштыра. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Көзен район яшьләре шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесен үткәрә. КВНның беренче туры Иске Карамалы, Олы Шакмак, Мәлләттамак һәм Елгабаш авылларында узды. Бу сезон уеннары Киттем базары тел аларга дип аталды. ТАССРның 1 гасырлык юбилее да яшьләр игътибарыннан читтә калмады. 21 ноябрь көнне район мәдәният йортында Иске Карамалы, Вәрәшбаш, Түбән Табын, Туйгелдек һәм Метрә авыл җирлекләре командалары КВНның финалында очрашты. Командаларның үзләрен кыю тотуы, егет-кызларның сәхнәдә тудырган кызыклы күренешләре берәүне дә битараф калдырмагандыр. Зоналарда узган уеннарда яхшы нәтиҗәләргә ирешкән командалар финал ярышларына чакыру алды. Җирлегебездә КВН хәрәкәте электән үк активлыгы белән аерылып тора. Бу яшьләрнең ялын оештыруның бер формасы. Бу елгы уеннар Киттем базарга, тел алырга темасы астында узды. Зона турларында уңышлы чыгыш ясаган командалар бүген район сәхнәсендә. Әшәке малайлар төркеме команда составын яңарткан, алар шаян күренешләр аша залны үзләренә каратты. Туйгелдә авыл җирлеге командасы зона турында 2нче тапкыр катнаша. Яшьләр активлыгы белән аерылып тора. Тугаш авылы яшьләре тупланып, бик матур кызыклы чыгышлар әзерләгәннәр. Иң зур җанатарлар армиясе, бер төрле костюмнар, төрле алымнар куллану, кәҗәкәйләр командасы стиле. Безнең авылда яшьләр авылның киләчәге өчен янатып торалар. Безнең төркем бүгенге бәйгедә катнашканда зур җиңүләр баглап килде һәм без инде шушы уенда без үзебезнең авылыбызга кагылышлы уеннарны, бүтән проблемаларны уен һәм көлке аша җиткерергә килдек. Без инде моны ел дәверенә көтеп алабыз. Авылыбызның яшьләре шушы уеннарда катнашып, елның менә ел буена нинди авылда кызык хәлләр булган, шуларны без сәхнәгә чыгарып,
үзебезнең проблемаларыбызны шушы юмор аша ачып, аны тишеп күрсәтәсебез килә. Һәм мин һәрвакыттагыча менә 15 ел элек төзелгән Метрей кырмыскасы командасында 5 авылдан җыелган яшьләр. Метрейлеләр һәр елдагыча зур команда булып килгәннәр. Рузел Минхажев тудырган мәзәкләрне тамашачы җылы кабул итте. Уен сизелми дә үтеп китте. КВНга махсус кунак та чакырылган иде. Популяр татар блогеры Рамис Гыйльметдинов командаларга сораулар бирде. WhatsApp'та таныштык, ВКонтакте'дә озак кына аралаштык, һәм ул миңа Facebook'тан тәкъдим ясады. Душтош кызым, котлыйм бей. Ахый багыштың, әйе, туйны Инстаграмда итәрбез әйме? Тугашларча амин туту. Бисмилла махур-рахманир-рахим. Шаяннар һәм тапкырлар бәйгесенең үсештә булуы сөендерә. Беренче урынны кәҗәкәйләр алды, икенче урында Метрей кырмыскалары, өченче урында Әшәке малайлар һәм Дөбер шатыр командалары. Обана командасы 4нче урында калды. Җиңүчеләргә район мәдәният бүлегенең дипломнары һәм истәлек бүләкләре тапшырылды. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Ноябрьнең соңгы якшәмбесендә Әниләр көне билгеләп үтелә. Тапкан ана түгел, баккан ана диләр. Иске вәрештән Шулпан һәм Илгиз Хафизовлар ятим балаларга әтиәни җылысы бирә. Хафизовлар гаиләсе турында алдагы сюжетта. Ятим баланы кочагыңа гына түгел, гаиләңә сыендыру, аңа әтиәни булу өчен йөрәктәге җылылык шиксез булырга тиештер. Иске вәреш авылында гомер итүче Шулпан һәм Илгиз Хафизовлар да шундый улы җанлы кешеләрнең берсе. Үзебезнең балабыз булмагачтан, менә Артемны алырга уйладык. Артем булгачтан өйдә бик күңелле инде, бик ямьле, үзебезнең улыбыз кебек, ансыз тормышның ничә икәнен дә күз алдына китереп булмый. Бер-берсен ярты караштан аңлап яшәгән матур парга Ходай бала сөю бәхете генә бирмәгән. Тәрбиягә бала алырга уйлыйлар алар. Бу адымга ныклап уйлап баралар. Үз сабыйларына бүләк ителергә тиешле. Күңел түрендә ничә еллар йөргән чиксез яратуны алар моннан 4 ел элек Артем һәм Кириллга бүләк итәләр. Артем безнең гаиләгә шатлык, җәм алып килде. Киләчәктә тагы 2 кыз алып кайтырга уйлыйбыз. Ярты елдан соң Кириллның әтисе аталык хукукларын кире торгызып, улын үзенә ала. Артем үзенә бер туктаусыз иптәш алып кайтуны сорагач, әти-әнисе тагын 2 кыз бала сорап опека бүлегенә документлар тапшырган. Бүген алар түземсезләнеп бәләкәч кызларны көтәләр. Миңа бу гаиләдә рәхәт. Мин әти-әнине яратам. Тагын апай барып кайтсын. Хафизовларның йорты авылда иң матур йортларның берседер. Ишек алдыннан ук чисталык күзгә ташлана. Йортның икенче катында 2 кечкенә агач карават тора. Гаилә башлыганы Кирилл белән Артем өчен үз куллары белән ясаган булган. Балалы йорт, нурлы йорт дип юкка гына әйтмиләрдер. Хафизовлар йортыннан шатлык белән тулы нур бөркелә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар. Мин Диләр Хирсанова сезнең белән саубулашам. Алда сезне бүләккә җыр тапшыруы көтә. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.